Кеше кызыл китап тоттым инде алай ышанычлырак гайып итмәссез. Кыңгыраулы яшел гармун. Бакча эчендә госпиталь, ишекләре язулы. Госпитальдә кемнәр генә белми икән Фазылны. Сугышка кадәр эшләгән Донбасс шахталарында, эшләгән исеме төшмәгән мактау такталарыннан. Егетнең дә егете ул. Ул сугышта сугышка, бер чак шулай Ыштановка тиелеп килгән дошман. Гранаталар тоткан Фазыл шаккап торган халыкны, шүлләк кебек шелпәренә китергән Ыштановны. Бакча эчендә госпиталь, кәрнизләре шелтәрле. Фазыл бер кызга хат яза. Хаты барып җитәргә кулынып, керәсен төшләремә. Булып гөлләргә кулынып, керәсен төшләремә. Язып бетерә ул хатын, башын кулына салып, язган җырларын укый, бик тирән сулыш алып. Иптәшләр, берегез әнә шул гармунны зинһар китереп бирегез әле. Фазыл кулына гармунын ала, аша тәрәзәләрне, җилпеп җибәрә кичке җил, ал челтәр пәрдәләрне. Карый Фазыл зәңгәр күккә, күктә алтын йолдызлар. Бакчада чәчәк тотып, ял итеп йөри кызлар. Вак-вак атлап килә бер сызып җибәрә. Саратский яшел гармун, көмеш кыңгырауларының кичке яңгыраулары, әллә нишләтә күңелне. Ярсып, елау егет эшенемни, бер җырлыйсы килә. Җырлыйлар гармунга кушылып, госпиталь егетләре, канын кызган сугышкан ватанның бөркетләре. Кырын яшел гармунга карыйм тәрәзәсеннән, шат бәхетле киләчәгем, хатлар көтәрмен синнән. Шат бәхетле киләчәгем, хатлар көтәрмен синнән. Ватаным өчен, гомерем өчен, төзәлде ярам, данлы сугышка яңадан барам. Мин китәм икән сугышка, син сагынып җырларсың. Үлсәм хәбәр итәр дуслар, мактап хат язар комиссар. Авыр булса да әйтәмен, якын иткәнгә күрә. Мин үлсәм башка берәүне, миңа тиң итеп яратып, салырсың йөрәгеңә. Сайлаганың минем